Атлас Булатов исемендәге күп профиле лицейның флаг күтәрү тантанасында хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыя торган үзебезнекеләрне ташламыйбыз хәрәкәте волонтеры катнашты. Мөһим мәсьәләләр турында сөйләшү дәресендә ул үз тәҗрибәсе һәм волонтерлык хәрәкәте башлану тарихы белән уртаклашты. Без иң инициативалы дуслар белән кечкенә генә төркем булып җыелган идек. Telegram каналында группа ясадык. Анда башта халык бик әз иде. Аз күләмдә генә акча җыйган идек. Альбина әлеге мәктәпне 19 ел элек тәмамлаган. Бүгенге көндә ул Мәскәүдә яши. Якташыбыз мәктәп директорының чакыруын кабул итеп Кукмарага кайтты һәм волонтерлык эшчәнлеге әлеге хәрәкәтнең бәялә бетергесез ярдәме турында сөйләргә белем йортына килде. Лицей директоры аның мәктәп елларында үзенең сыйныфташлары белән ничек дус булуын, аларның хәзердә бер-берләренә ярдәм итеп яшәүләрен билгеләп үтеп мисаллар да китерде. Бүгенге дөнья менә шушы егетләр белән бәйле. Алар белән бергә булу безнең иң изге максатыбыз. Бүгенге көндә һәркемнең аларга ничек ярдәм итә алуы турында план булырга тиеш. Укучылар махсус операциядә катнашучыларга күрсәтелүче ярдәмне мөһим һәм кирәк дип саный. Алар үзләре язган хатларында ватанны саклаучыларга чиксез рәхмәт һәм зур горурлык сүзләре җиткерәләр. Хәрби махсус операциядә катнашучы якташларыбыз белән горурланабыз. Бүген без аларга гуманитар ярдәм күрсәтү өчен җыелдык. Без аларның рухын күтәрү өчен бик күп хатлар яздык. Лицейны тамамлаучылар арасында Россия армиясе сафларында хезмәт итүчеләр, шул исәптән махсус хәрби операцияларда булучылар да бар. Укучылар аларга мөмкин кадәр күбрәк хат язарга ашыктылар. Волонтер аларны үзе алып барып сугышчыларга бирәчәк. Ул җыелган гуманитар ярдәмне атна саен Чикбуй территориясенә илтә һәм аларны хәрби хезмәткәрләргә тапшыра. Тагын да күбрәк ярдәм күрсәтү өчен Мәскәү шәһәренең Тушино районы егетләре файдаланырга автомобиль биргәннәр. Анда лицейда укучыларның да ярдәме урын алачак. Азык-төлек, җылы әйберләр хатлардан тыш лицей коллективы үзебезнең фабрикада тегелгән йокы капчыклары да сатып алган. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.